Чехов шәһәрендә гомер кичерүче нәни егет Ильясов Салават Өмәр улы бүген матур туган көнен каршылый. Аңа безнең белгәнебезчә 4 яшь тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан Салаватны әбисе Мәрьям, улы Усман, килене Наилә, оныклары Амира һәм Самира котлыйлар. Нәк 4 ел элек Гөлсемем белән Өмәрем миңа балдан да татлырак булган кадерле беренче оныгым Салаватны бүләк иттеләр. Салаватым яз башында чыккан, Ләйсән яңгырыннан соң матур Салават күпере сыман барчабызның йөрәк күңелләрен мәхәббәт һәм сөю белән тоташтырды. Акыллы, күп нәрсәне белергә тырышкан балабыз үткән елны балалар бакчасына төште. Анда да ул бар тәрбиячеләрнең һәм үз яшьтәшләренең дә игътибарын, мәхәббәтен яулады. Үзенең активлыгы аркасында балалар бакчасында оештырылган бар чараларда да катнашып килә. Бигрәкләр дә рәсем ясарга ярата. Өстәвенә шигъиратлар кебек, ул машиналар, техника белән мавыга. Үзеннән соң туган энесе Рамазанга да ул кадерле абый, яраткан өлге булып тора. Без якыннарына, әти-әнисенә карата ул бик мәрхәмәтле. Алтын алма кисәгебез. Сине чын күңелдән шундый матур туган көнең белән котлыйбыз. Раббым алда да, әтиле-әниле булып, без якыннарың янәшәсендә матур балачакта үсәргә язсын сиңа. Ходай бары саулыгыңнан айырмасын. Бу дөньяда фәрештәләр үзләре сине канатлары астында саклап йөртсеннәр. Туры юлдан гына гомер барышында атларга язсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз, кадерлебез, һәм сыкланып кына яшибез. Шөкер Алла, апрель айы олы бәхет китерде. Өмәрем белән Гөлсемем мине әби иттерде. Оныгым Салават туды, шундый матур, кичкенә, яннарыннан 1 минут та китмәс идем һич кенә. Ул үскәндә һәр мизгелне күреп каласым килә. Үзе дә мине яратып, әнә шатланып көлә. Әтиең дә, әниең дә Ходай юлында балам. Мин бит сиңа иң матур теләкләр теләп калам. Бүген нәни Салаватның 4нче лә бәйрәме. Бүләк итәм оныгыма матур шигырь бәйләме. Зур теләгем сәламәтлек, саулыкка туеп яшә. Әтиең дә, әниең дә булсын һәр чак янәшә. Матур бул дип кабатламыйм, бәхетең була күрсен. Синең янда һәр вакытта яхшы кешеләр йөрсен. Артык иркәлек кирәкми. Юаш булсаң, басарлар. Усал булуда килешмәс, хәтта тотып басарлар. Михрибанлы, шәфкатьле бул, шат булсын күңелләрең. Кайгы хәсрәтләр күрмичә узса иделә гомерләрең. Әтиеңнең, әниеңнең горурлыгы бул улым. Син минем нәни кызчыгым, яратканым, йолдызым. Синең арттан энеләрең, сеңелләрең тусыннар. Алла бирсә, барысы да бик бәхетле булсыннар. Балдан татлырак диләр шул, баламнан туган бала. Әбиең сиңа иң изге теләкләр теләп кала. Салават, чын күңелдән без дә якыннарыгызның матур теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган матур җырны тапшырабыз. Бәхетле бул, балакай.